Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 июнь сишәмбе. Туры эфир студиясында сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркем белән бергә шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. 1945 елның 20 июнендә махсус самолет белән Берлиннан Мәскәүгә кызыл җиңү байрагы кайтарыла. Ә инде 24 июньдә Кызыл мәйданда узган парад вакытында Егоров белән Кантари байракны тантанада тотып узалар. Бүген дөнья җәмәгатьчелеге качаклар көнен билгеләп үтә. Һәр бер минут сайын 24 кеше төрле сәбәпләр аркасында туган якларыннан күченеп китәргә мәҗбүр. Качакларның 80% хатын-кыз һәм балалар. Бүген филләрне яклау көне. Фил ачык мәйданда яшәүче, көненә дистәләгән километр шүлләр, урманнар, далалар аша сәяхәт итүче хайван. Шуңа да зоопаркта ябык вольер шартларында филләргә яшәү авырлык китерә. Бүгенге студиябызның кунагы шигырьләр һәм җырлар авторы Лилия Хисаметдинова. Лилия ханым, хәерле көн, исәнмесез? Бик шатбыз сезне күрергә. Сез бит менә Башкортстанда туып үскән кыз, ә инде Казанга сезне безнең татарларга, Казаныбызга, мәркәзебезгә булган мәхәббәт китергән икән. Тамашачыларга да сөйләп китегез әле бу турыда. Дөрес, бу бик дөрес. Мин инде гомерем буена шул тиклем үзебезнең милләтебезнең тарихы, татар халкының үткәне белән кызыксынып яшим. Һәм дә инде үземнең ата-бабаларымның рухлары риза булсын дип, аларның үткәннәре, аларның нинди михнәт чиккәннәре, менә шушыны өйрәнәсем килү, тарихка булган мәхәббәт мине Казанга китерде. Һәм дә инде үземнең хыялымны да шулай ук чынга ашырып, татарлар тарихын төптән өйрәнеп, хәзер мин инде Милли музейда өлкән фәнни хезмәткәр булып эшлим. Татарлар тарихын төптән, ничек энәсеннән җибенә тиклем дип әйтерлек, шулай итеп өйрәнеп яткан җирем. Һәм башкаларга моны таратам, сөйлим инде. Үзем шушы хыялым чынга ашты. Һәм шулай ук минем бик зур этәргеч булып шушы Милли музейда эшләгәнем шигырияткә китерде. Мин шигырьләр яза башладым, һәм шулай ук җырлар эчендә шигырьләр яза башладым. Шулай итеп, минем инде хәзер 20дән артык җырым чыкты. Үземдә язам көйләрне, бер 2 җырым бар, үземнең көймә дә үзем язган. Шулай ук килеп чыга кебек тоела инде. Җырлар авторына килгәндә 20дән артык җырым инде ул күренекле җыр остасы, Татарстанның халык артисты Альфред абый Якшембетов белән берлектә бик матур җырлар язабыз. Ул җырларны инде җырчылар да башкара башлады берәмләп. Шуңа инде мин бу өлкәдә дә эшлим. Берәр нинди җырдан өзек китерә аласызмы? Укып китә аласызмы? Җыр өчен махсус язылган шигырьләремнең менә берсен укыйм әле. Әлбиттә, туган як бит инде безгә көч бирүче, безнең тамырларыбызны ныгытып, безнең быга канат куючы туган якка багышланган шигырьләрем бик күп җырларымда. Авылым каеннары, туган ягым каеннары, озата киткән якка. Юл чатында тезелгәннәр, авылдан чыккан чакта. Авылның ак каеннары юлымда каршы ала, читкә очкан баласына ак бәхет теләп кала. Күзем йомсам, шул каеннар, рәт-рәт булып тезелгән, яшел яулык ябынганнар, ап-ак күлмәкләр кигән. Сезне күрер өчен генә кайтырмын, каеннарым, рәхәтләнеп сөйләшермен, чакырганчы юлларым. Каеннар озаткан безне төрле якка очарга, читкә киткән балаларын көтәм икән кочарга. Бик матур, рәхмәт. Безнең Казан егетләре төркеме шушы вакытларда сезнең җырга клип төшереп яталар икән. Бик тиздән без аны күрербез һәм инде шулай тамашачыларыбызга тәкъдим итәрбез, көтәбез. Ә менә Казанга килгәч, Лилия ханым, иң гаҗәпләндергәне, иң менә кызыксындырганы, шаккатырганы нәрсә булды? Казандагы милли мөхит, менә шушы татарлыкка мәхәббәт, кайда гына татарча сөйләшүне ишетсәң дә күңелгә шул тиклем рәхәт, бернинди теге оялу юк, үз телеңдә рәхәтләнеп сөйләшәсең. Шундый итеп, кайсы адымны атласаң да шул һәрбер адымда тарих ята. Ә менә шунысы кызганыч, шәһәребездә яшәгән, Татарстаныбызда яшәгән кешеләр күбесе менә бу тарихны белми дә. Яисә кызыксыну әз шундый. Ә менә
аларга шундый итеп җиткерәсе килә. Менә һәрбер адымда бит монда шундый тарих, гасырлар буена килгән тарих. Шуларны булган шушы мөнәсәбәтегезне шигъри юлларга шулай ук салгансыз. Дөрес, шулай ук. Нурлы Казан. Казан, Казан, иң илаһи шәһәр. Шал тарихың синең йөзеңдә, диварларда һәрбер нигез ташың ил үткәнне саклый иңендә. Эй мәркәзем, сиңа булган хисләр йөрәгемдә, иң кадердә. Йылый синнән чыгып киткән ата-бабам авыр дәврдә. Ничә гасыр, шиксез тарих синдә. Күпме михнәт чиккән ил, халкым, нинди генә югалтулар кичеп, югалтмаган татар үз хакын. Горур халкым саклап калган динне. Кирәккәндә биргән ул җанын. Киләчәккә гел яктыга таба. Татарстан илдә ил данын. Иң зур хыял синдә яшәү иде. Менә хыял шынга әйләнде. Җаным аша ата-бабам рухы гомерлеккә сиңа бәйләнде. Сезнең менә тормышыгызны яратканны күренеп тора, сизелеп тора, һәм тагын бик матур бер шигырегез бар, шулай бит. Тормышка мәхәббәт турында, менә шуны белән тәмамлыйк әле, Бу җырда инде бу шигырьдә барлык кешенең булган кыйммәтләре, аны уратып алган барлык бәхете, тормышка ода дип атарга була. Бу җырым инде хәзер сәхнәдә Яңгыр Уфа сәхнәсендә Рәфис Фирусин исемле җырчы үзенең концертының лейтмотивы итеп куйды бу җырны һәм бик матур итеп җырлый, аранжировка ясап, хәзер сезгә мин укып китәм. Рәхим итегез. Бу тормышны мин яратам, сөенәм булганыма, эш, һөнәрем, тырышлыгым, хезмәт итәм халкыма. Бу тормышны мин яратам, хыялларга ирешеп, иң гүзәл җирдә яшимен, туган телемдә дәшеп. Бу тормышны мин яратам, халкым, динем, милләтем, гаиләм, балаларым, өем, дөньяда иң кыйммәтле. Бу тормышны мин яратам, күңелем шигъри булган, якты уйлар, җан ризыгы, күңелем нурга тулган. Бу тормышны мин яратам, Ходаема рәхмәтле, биргән өчен жәлләмичә сәләтләрне һәр төрле. Бу тормышны мин яратам, туганнарны, дусларны, көндә аткан алтаңнарны, яуган инҗи карларны. Бу тормышны мин яратам, кояш, ай, йолдызларны, бөтен дөньяны яратам, кошар идем җиһанны. Бу тормышны мин яратам, үткәнне, киләчәкне, хәзерге көн иң кадерле, сорамыйм башка төрне. Бу тормышны мин яратам, яратмый мөмкин түгел. Җаным моңлы сандугачтай, гел җырлап тора күңел. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде без сезгә бары тик иҗади уңышлар гына телибез. Сездә матур җырлар көтәбез һәм инде әлбәттә аларны күрәсебез килә, ишетеп кенә түгел. Шулай бит. Һәм инде менә бүгенге иртәдә тамашачыларга кыска гына нинди теләкләрегез булыр иде? Көнне һәр вакыт елмаюдан башларга, тормышны яратудан башларга, бисмиллабызны әйтеп, Аллаһка, Аллаһ ризалыгын алып, шундый һәр көнгә канәгать булып яшәргә кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән сау булашабыз, матур көннәр телибез. Тапшырыгызны Рабит Батулла дәвам итә. Ганнар кардәшләр, ассаламу алейкум. Без тарихтан әкренләп кенә якынрак безнең якка таба шуша барабыз. Казан ханлыгы җимерелгәннән соң нинди мөхит барлыкка киләсең дөньяда? Бу әйтик, Казан ханлыгының җимерелүе татарларга гына яки Мәскәү халкына гына кагылышлы бер түгел бит. Багыз сез хәзер бит тарихны Казаннан соң инде Әстерхан ханлыгы җыгыла. Берничә елдан соң. Ханлыклар бит алар домино шакмаклары шикелле урнашкан. Менә балалар уйный бит, шакмакны тизеп уйныйлар да, бөтенесен тизеп бетергәннән соң иң кыйдагысына төртә дә, бөтен шакмаклар бер-берсен аударып, иң соңына кадәр китереп йыга. Татар ханлыклары да шул язмышка дучар ителде. Мөселман буларак, түрк татар буларак биредә урнашкан татарлар иң кырыйда. Шәрктән
руслар белән янәшә, Кутып белән янәшә, менә шушы инкыйрагы ханлык төртеп егылды, һәм менә шулай иттереп китте егылыш. Астрхан, Себер һәм алга таба тегендә Урта Азиядәге ханлыклар, иң соңыннан гына Кырым татары җиңелде 19-нчы гасырда дидек. Астрханны бик тиз алды Иван Грозный, ләкин Себер дигән ханлык калды. Себер ханлыгы Күчем хан җитәкчелегендә Себер ханлыгы ай каты көрәште үзенең җире туфрагы өчен. Үзенең җире туфрагы өчен бик күп кешеләр һәлак булып, шәһид китеп туфрак булды шул җирдә. Кешеләр тигез түгел иде. Калгалар да ныгытылмаган. Ләкин Күчем хан җан әчесе белән сугыша. Хәйлә белән сугыша. Ук белән җая белән сугыша. Менә җыен әтрәк әлемнән җыелган гаскәр белән Ермак дигән кеше Күчем ханга каршы җибәрелә. Юлбасар. Ләкин Күчемне җиңсә дәрәҗә алачак. Утлы корал белән коралланган. Күчем хан аның гаскәре белән җанга-җан килеп очраша. Бәгъзе бер сурәтләрдә аннан качып йөри һәм арттан, тылдан, якадан һөҗүм итә. Һәм беләсезме, шушындый да рәхимсез һәм таларга дип килгән гаскәрне Күчем хан җиңә, Ермакны җиңә. Хәйлә белән җиңә. Ермак үзенең Күчем ханның авылларыннан, шәһәрләреннән таланган байлыгын сөенешеннән байлыгын юып, ягъни бәйрәм итеп ятканда, Иртыш елгасының бер ярында, утрауында Күчем гаскәрләре аны баса һәм бөтен гаскәрне кырып ташлый һәм Ермак үзе дә шунда һәлак була. Русларда бик яхшы җыр бар, әлбәттә, бөек җыр, Ермак дигән җыр бар. Шушы вакыйганы сурәтли. Кучум презренный хан Сибири подкрался тайно на челнах и пала грозная в боях, не обнажив мечей дружина. Кучум подкрался, ягъни бу бит аның кимчилеге түгел, ул бит сугышта инде хәйлә, разведка дигән әйбер бар. Җыршап, ләкин бит баскынчы гаскәрне мактап җырлый торган җыр. Менә тарих шушылай әкренләп бара инде. Менә шушы сугышларда Күчем җиңелгәннән соң инде миллионга якын гаскәр белән яңадан баскынчылар килә. Себерне алырга кирәк. Себердә байлык, анда мех, анда име агач, анда име алмазлар. Бу илне кулдан ычкындырырга ярамый. Күчемне җиңәргә кирәк. Чит гаскәр булса да, чит ил булса да басып кирергә кирәк иде. Менә шушы гаскәрнең иң капчыккы шушындый каршылыклар вакытында Күчем ханның иң улуг вәзире, карашысы, ягъни беренче министры, киңәшчесе Кадир Гали бәк юкка чыга. Аның генералы шушы сугышларда хәтәр орышкан кеше, күпме шәһид җибәргән кеше, күпме кафирларны кылычтан узгарган кеше. Күчем хан уң кулсыз кала. Күчемне җиңәләр әлбәттә. Кыралар әлбәттә. Әле Ермак үлгәнче Күчемнең алгы дәресләрдә әйттем дә шикелле, Күчем аны юл яздыру өчен йөргәндә үзенең картлары, балалары, хатыннары белән, име оныклары белән шәһәрдә бер ныгытмада Иртыш яры буенда аның балалары кала. Ермак шуны урап ала да яндырырга тели, үтерергә тели. Шуннан сүзгә исемле Күчем ханның иң сөекле хатыны манарага чыгып, Иртыш елгасы ярында басып тора торган русларга әйтә. Зинһар балаларны, авыруларны азат итәрлек дәрәҗәдә җиракка китегез. Мин бер үзем калам сезнең кулга төшеп, минем бәрабәргә
азат итегез бу балаларны, урманга җибәрегез ди. Ермак килешә. Һәм артка таба чигә. Балалар һәм ниндидер күләмдә байлыкларын күтәрә алган кадәр алып, ханның гаиләсе шәһәрдән чыгып китә. Сүзгә һаман тегендә басып тора, чөнки ул аннан китәргә тиеш түгел. Һәм халык чыгып беткәннән соң, дошман гаскәрләре Калгага бәреп кергәндә, сүзгәнең мәетен табалар. Ул үз ханҗары белән үзен үтергән була. Дошман кулына төшмәс өчен. Менә шундый күренешләр бар бу сугышта. Инде Ермак Күчем хан җиңелгәннән соң бик күп баһадирлар кулга алына, Мәскәүгә алып киләләр. Һәм Мәскәүдә Кадир Галине җыраталар. Күчемнең уң кулын, карашысын, ханнар нәселеннән килә. Чыңгыз хан нәселе Кадир бәй. Шагыйрь кеше. Аптырап калалар, Кадир бәй. Сине без җиһадта һәлак булды, билгесез югалды дип сиңа җеназа намазы укыдык. Кан яш түктек. Син монда нишләп йөрисең иркенләп? Кадир бәй аңлатып бирә, мин ди үзем чыктым ди. Борис Годунов ягына чыга. Ул вакытта инде Борис Годунов була. Чөнки ул ди татар нәселеннән ди, Кадир бәй әйтә. Борис Годунов чыннан да татар нәселеннән була. Һәм Борис Годуновка рус патшасына мактау поэмасы яза. Тәрҗемә итә бер әсәрне, һәм аны ирекле тәрҗемә итә, аның әсәре дә булып санала, һәм анда Борис Годуновны баскынчы рус патшасын мактап яза. Кадир Гали карашы Чыңгыз хан тукымыннан. Менә нинди хаинлек, Күчемнең туры баһадирлары каушап калалар. Бәлки әле Кадир бәй ул якка чыкмаган булса, әле ниндидер күләмдә азатлыкны саклап калырга мөмкин булыр иде. Аны уялтырга тырышалар. Син сатлык җан дип. Борис Годунов аны зур кеше итә. Касым ханлыгында карашы итеп куя. Ханның карашысы итеп куя. Ураз Мөхәммәдне хан итеп куя да, ул да әсирлеккә төшкән була. Ул да Чыңгыз хан нәселеннән зур дәрәҗә бирә сатлыкка. Ләкин карашы бик нык уйлана күрәсең, без мәгълүматларны белмибез. Соңра аның ялган Дмитрий ягына чыкканы билгеле, үзенең гаскәре белән. Ягъни патшага каршы. Ялган Дмитрий бит инде чын Дмитрий дә шулай итеп, ул име чынлыкта рус патшасына каршы сугышып, шунда һәлак була. Менә шушындый Мелехов кебек, әйтик, Шолоховның бу якка күчеп карый, бу якка күчеп карый, кайнар кан, кая куярга белми энергияне. Кадир Гали шулай дансыз рәвештә һәлак була. Бүгенгә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.